Арулармысыз, hürmetli карындашларыбыз. Безнең инде бәйрәмнәребез Крашин халкының бик күп. Әйтик инде Раштуа, Кашману, Петров, Спас, Симет бәйрәме. Аның барысы да бик күңелле үтә торган бәйрәмнәр. Минем аеруча әйтеп китәсем килә Петров бәйрәме турында. Петров бәйрәме безнең инде 12 июль көнне Түбән Чура авылында үткәрелә. Бу инде безнең бу бәйрәм район күләмендә үтә. Петров дигәчтә инде ул көн безнең инде изге апостолларга Петр һәм Павел көненә багышланган көн. Шуңа күрә дә инде Петров җиттисә җәй бетә дигән әйтеме дә бар. Петров атнасында дару үләннәре җыеп, без инде аны киптерергә куябыз. Петров көненә бик матур бәйрәм инде. Безнең анда милли көрәшләр, төрле уеннар, әйтик нозалы, капкалы, борылтырыш уены. Шулай ук инде үзебезнең түгәрәк уены, төрле сандугачлар, җырлыйк әле, таң ата белмәде дигән җырларны да без үзебезнең чабата биюләрне халыкка җиткерәбез. Үзебезчә инде күңел күтәренкелеге, аннан соң инде гореф-гадәтләрне саклап, онытмыйча, буыннан буынга тапшырып, саклап калырга инде яшь буынга тапшырасыбыз килә.